Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Су хаталарны гафу итми, хәзер сулыкларга чыгу куркынычсызмы? Перчаткалардан алып шәхси гигиена чараларына кадәр 26-нчы гимназия укучылары хәрбиләргә чираттагы гуманитар ярдәм әзерләгән. Су хаталарны гафу итми, бу сүзләрне мөгаен күпләр ишеткәндер. Шуңа да карамастан кешеләр сулыкларда куркынычсызлык кагыйдәләрен соңга сукмыйлар. Бигрәк тә кыш һәм яз көннәрендә. Бүген Тукай районы хакимияте хезмәткәрләре ГИМС инспекторлары белән бергә Кырны шаулы сулыкларына чыктылар. Алар бузның калынлыгын үлчәделәр, шулай ук бузда үзеңне ничек тотарга икәнен искә төшерделәр. Тулырак алдагы материалда. ГИМС хезмәткәрләре сулыкка кышкы патрульга чыкты. Алар безнең калынлыгын үлчәде. Хәзерге вакытта ул нык санала, чөнки калынлыгы 50 сантиметрга җитә. Белгечләр әйтүенчә, елгага чыгу куркыныч түгел, ләкин куркынычсызлык кагыйдәләре үтәлергә тиеш. Люди бесшабашные выезжают, бывает, на технике, это снегоходы, не зная территории, не зная местности. Были случаи, я так думаю, проваливались, но погибших в данный период пока нету. То есть пока обходилось. Ну и большая просьба, если выходит на рыбалку или просто отдохнуть на природе, не употребляйте спиртные напитки. ГИМС хезмәткәрләре сүзләренчә, бу кешенең тизрәк туңа башлауына китерә. Янәсе, бу җылынырга ярдәм итәчәк дигән фикер дөрес түгел ди белгеч. Кайнар чәй ичү яхшырак. Вероятность опасности, нахождение на льду в любое время, даже если лед толстый, как сказать, мы с ним померили 50 сантиметров, но тем самым в таких местах, как в камышах, бывают проемы, промоины, соответственно, поэтому провели профилактическую работу с рыбаками и так с населением, которое пляжком гуляет. Бәхетсезлек очракларын булдырмас өчен мондай патрульлек алга таба да дәвам ителәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Балконнарда шугалак ГЭС бисәсенең 5-11 йортында яшәүчеләре вазгыятны нәкъ шулай тасвирлый. Аларның сүзләренә караганда, стеналар буйлап фатирда да, балконда да су аккан. Хәзер алар нәтиҗәләрне бетерүне дәвам итәләр. Шул ук вакытта балконда буз туңган. Халык хезмәт күрсәтүче оешмадан бузны чистартуда ярдәм итүне сорый. Шулай ук китерелгән зыянны кем каплаячагы белән кызыксына. Безнең төшерү төркеме урынга чыкты. Алевтина Варламова буз кисәкләрен балта ярдәмендә ватарга мәҗбүр була. Балкон түшәмендә һаманда буз кисәкләре, алар өскә төшәргә мөмкин. Поток такой воды был, что 7-литровое ведро наполнялось за ночь. Комната сейчас в нежилом виде. Здесь нельзя, поскольку это у меня спальня, здесь вот стояла кровать, довольно-таки для моего возраста приличное было жилье. Теперь это все пришло в негодность и приходится жить как на вокзале. Башка фатир милекчеләрендә дә шундый ук хәл. Аларның сүзләренә караганда, боз богауларыннан аларга шулай ук балта ярдәмендә котылырга туры килә. Очень сильно текло, как дождь шло. Долбили лед и топорами, молотками, всеми острыми предметами. Делали канавки, чтобы вода выливалась как-то вниз. Идарәче компанияда аңлатуларынча, алар төбә һәм фасадны тикшергәннәр. Аларның сүзләре буенча, алар проблеманың сәбәбен ачыклаган. Әйтик, 5-нче катлардагы фатир милекчеләре законсыз рәвештә балконнарда козырёклар төзегәннәр. Сообщаем, что согласно типовым проектам 5-этажных домов, козырьки балконов 5-х этажей и их остекление не предусмотрено. Производить очистку непроектных козырьков балконов обязаны собственники, которые и несут риск наступления последствий ненадлежащего содержания. Ответственность за содержание данной конструкции управляющая компания не несет. 5-нче катлардагы фатир милекчеләре адресына козырькларны сүтү турында күрсәтмә җибәрелгән. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Перчаткалардан алып шәхси гигиена чараларына һәм туклану продуктларына кадәр буларның барысында рекордлы кыска вакыт эчендә җыюга ирешелгән. 26-нчы гимназия укучылары һәм 2 көн эчендә хәрбиләргә гуманитар ярдәм белән посылкалар әзерләделәр. Алар барысында шейх кушаматлы сугышчыларның берсенә шәхсән тапшырдылар. Хәзер ир-ат кыска вакытлы ялда. Безнең төшерү төркеме аның белән һәм волонтерлар белән очрашты. Алар нәрсәләр турында сөйләделәр? Җавапны безнең материалдан белерсез.
Мы передаем вам послание от ребят 430-го полка. Это слова благодарности за вашу гуманитарную помощь. Harbiy xizmatkorlardan 26 gimnaziya o'qituvchilari ham o'quvchilari uchun xot bolalar javob xabarini әзерләделәр. Алар өчен гуманитар ярдәм белән посылкалар җыйдылар. Я горжусь нашими солдатами. Они смелые, сильные и защищают нашу страну. Большое спасибо им за это. Я принесла перчатки, чтобы, когда они держали свое оружие и защищали нас, тоже и в их руках было тепло. Я считаю, что мы все должны помогать. Ведь то, что я принес носки кому-то, это человеку, во-первых, это приятно. Ему так уже будет легче и лучше. А делать добро – это хорошо. 26 гимназия гуманитар ярдәмне икенче тапкыр җыя. Анда укучылар һәм аларның ата-аналары, укытучылар һәм мәгариф учреждениесенең башка хезмәткәрләре дә катнашты. Приносят гуманитарную помощь в виде продуктов питания, предметов личной гигиены, канцелярии. У нас был составлен список от волонтеров, что сейчас необходимо именно военнослужащим на передовую. Гуманитар ярдәм артыннан без бергә үзәге волонтерлары белән бергә Шейх исемле хәрби хезмәткәр дә килде. Махсус хәрби операция зонасына ул 2023 елда китә. Аның сүзләренчә, гуманитар ярдәмне алар һәр 2 ай сайын алып торалар. Самый приятный момент, когда чак-чак получаешь из дома, вкус дома. Вот, супы, каши, хлеб, все есть, все приходит. Блиндажные встречи делают ребята и маскировочные сети. Очень приятно, когда когда сильный тыл, очень приятно. 46 комплекс волонтерлары хәрби хезмәткәрләргә җылы оек башлары, балаларның теләкләре белән открыткалар тапшырды. Шейх кушаматлы сугышчыга гуманитар ярдәм белән 101 тартма әзерләнгән иде. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тохир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. С 14 февраля по 29 марта цирк «Максимус» представляет уникальное шоу «Белые тигры», «Огненный человек», зрелищное мотошоу и лучшие артисты. Масленица без блинов с икрой, как Новый год без Деда Мороза. С 16 по 22 февраля. Свежие камчатские деликатесы от производителя. ТЦ «Вин», остановка «Глобус». Аттестационный пункт «Надежность» – проверка качества материалов из сварки разрушающим и неразрушающим методами контроля, а также аттестация сварщиков и специалистов сварочного производства по НАКС. Телефон 70 76 20.